Жей тәмле һәм файдалы җиләкләр шыры. Яшелүзән районындагы фермер хуҗалыгында 30 гектарда җиләк кызыл карлыган үстерәләр. Кырлардан барлыгы 120 тонна җиләк җыярга ниятлиләр. Барлыгы 17 төрле сорт. Фермерлар санкцияләргә эләкмәгән, тәэмин итүгә бәйле проблемалар юк. Чыгымнар зур булганга, бәяләре дә арзан түгел. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Тиздән бу түтәләрдән кызарып пешкән җиләк җыярлар. Әлегә басу яшел төстә, салкын яз уңышның өлгерүен соңартты. Үсентеләрне Италиядан кайтартканнар. Санкциялар һич тә комачауламаган. Машиналар рекордлы срокта бер атна эчендә кайтып җитә. Быел бездә билгеле борчулар булды. Шулай да без бөтен проблемаларны хәл иттек. Үсемлекләр бик яхшы сыйфатта кайтарылды. Без алар белән дустанә мөнәсәбәттә 10 ел эшлибез. Санкцияләргә бәйле рәвештә безгә бернинди дә проблемалар да тудырмыйлар. Үсентеләрнең бәяләре үзгәрмәгән, ә менә логистикага бәяләре арткан. Россия ашламалары магний, кальций, калий һәм бор бәяләре кыйммәтләнгән. Сатып алучыларны да үзгәрешләр көтә. Минемчә, бездә продукт бәясе кыйммәтләнсә, ул кулланучыга сизерлек югары булмаска тиеш. Без аны тоткарларга тырышабыз. Узган ел җиләкнең килограммы 300 сум торса, быел 350 сум булыр дибез. Яшелүзән районының бу хуҗалыгы продукцияны нигездә республикага һәм Мәскәүгә җибәрә. Беренче җиләкләр кибеттә 1 июльдә күренер дип уйлыйлар. Бизнес өчен катлаулы чорда фермерлар киңәергә җыена, маркетплейсларга чыгарга һәм өстәмә фирма сату урыннарын ачарга ниятлиләр. Азилә Батырханова, Екислицина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Яшелүзән районы.